1 февральда бүтін дүния хиджаб күні белгілеп өтілі. Шул оңайдан 7 февральда Қозанда түрлі шаралар өткәру планлаштырыла. Бұ турыда толырақ бүгін актуаль әңгәмә сәхифәсе қонағы Россия һәм Татарстан мөслимәләре берлеге рәисе Наиля Җиһаншина сөйләр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Наиля ханым, исәнмесез? Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Февраль айында шундай зур күләмле шара үткәрергә җыенасыз икән, аның программасы белән таныштырып үтегез әле. Бик теләп, чөнки дөрестән дә бөтен дөньяга менә хатын-кызлар тарафыннан хиҗаб көне дип игълан ителде. Һәм инде күп еллар тарафында ел сайын дөнья күләм хатын-кызлар шуны билгеләп үтә. Һәм без дә инде читкә калмастан тырышып, үзебезнең өлкәдә хиҗаб көне дип атыйбыз, әмма ләкин татар милли киемен пропагандалау өчен ул безнең өчен бик яхшы сәбәп. Ник дисәң, әле татар киеме дия бездә күпләр бит әле кими. Яри Аллаһка шөкер, хәзер бәйрәмнәрдә, сабан туйларда, никах мәҗлесләрендә инде милли киемне яратып кия башладылар, әмма ләкин ул бик аз. Безгә бит көндәлек тормышта да аны кисәк бик әйбәт булыр дип әйтәм. Менә 40-ка җиткәч, менә бу камзуллар бик кирәкле әйбер. Аның җылылыгы, аның сиңа менә саклап йөрү, сәламәтлегеңә файдасы бик кирәкле әйбер бит инде. Нишләп без аны үзебезнең татар хатын-кызларына җиткермәскә тиеш? Һәм инде шулай ук әйтәм, безнең театраллашкан һәм инде сәхнәләрдә киеп чыга торган киемнәрне әлбәттә көндәлек тормышта хатын-кызлар кимәсләр. Безгә бүгенге көнгә яраклаштырып, бүгенге көнгә мотор иттереп, зәгыйф иттереп тегелгән шушы киемнәрне халкыбызга җиткерсә идек дип, менә шул хыяллар белән яшибез. Практик яктан файдалы итә. Практик яктан һәм инде үзебезнең Татарстаныбызда җитештерүчеләр дә бар. Аларның инде әйтик төрле солдат тегелгән киемнәре без аларны күрсәтергә тиеш. Һәм инде сайларга мөмкинлекләр арттырган. Инде шулай ук кием белән бер рәттән без инде үзебезнең традицияләргә дә күз салырга тиешбез. Инде анда Татарстан җирлегендә күп кенә товарлар, милли сувенирлар, милли тәмле ризыклар. Милли дип әйтәм, аны да чөнки халал ул милли ризык. Аларны җитештерүчеләрне шуларны күрсәтә белсә идек. Һәм аларның ризыкларын үзебезнең халкыбызга җитештерик. Чөнки без инде сайлыйбыз иң яхшыларын, иң тәмлеләрен һәм иң затлыларын. Шуларны менә танытып, аларның эшләре дә уңышлы барсын. Аларга бит инде үсеш алып, Татарстанда гына түгел, Рәсәйдә дә бит инде ул товарларны җиткерсә иделәр, Рәсәй халкы безгә бик рәхмәтле булар иде. Һәм дә чит илләргә дә чыгалса ярар иде. Ник дисәң, үссеннәр, эшләре артып барсын, мул булсын. Менә шул уй фикерләрне истә тотып, инде без чараларны үткәрергә ниятләп эшкә керешәбез. Алайса бу хиҗаб кичәсендә үзенә бер төрле күргәзмә ярминкә дә булачак, әйеме? Әлбәттә, ярминкәбез була, анда шушы товарларны җитештерүчеләр бик шатланып киләчәкләр, Аллаһы бирсә. Һәм инде әле кием салым булган чиракта, аны киеп тә күрсәтергә кирәк бит. Шул исәптән без инде үзебезгә әзрәк яшь кызларны чакырып, шушы киемнәрне киендереп, менә залга хатын-кызларыбыз янына чыгарга исәп инде. Мөслимәләре безгә тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы булачакмы? Әлбәттә, ансыз булмый, чөнки безнең хәзер бик актив, бик тырышып Абыстайлар институты торгызыла. Инде һәрбер мәчетебездә без сайлап куйдык. Алы баш абыстайны, яшь абыстайларны сайладык. Алар инде барысы да Диния нәзарәтнең тарафыннан уставка ярып эшне башкаралар. Шулай иттереп без абыстайларның менә бүгенге көндәге эшчәнлекләрен әле милли традицияларны торгызу белән дә бәйләп куябыз, Алла бирсә. Безнең анда вәгазь кичәсе дә булыр, шунда ук конкурслар да булыр, викторинасында оештырабыз, сораулар төрледән төрле булыр, бүләкләре без әзер. Инде чарага килгәч, ул кызыклы булырга тиеш. Һәрбер кеше үзенә нидер алып китәргә тиеш. Кемдер гыйлем алып китәр, кемдер әйтик, шушы эшмәкәрләрнең әйтик булган әйберләрен алып китәр. Менә һәрберсенә дә без шулай якынайып нидер җиткәргә тиеш булабыз. Нинди кунаклар көтәсез сез? Безнең инде бу халыкара булгач, әлбәттә без көтәбез чит илләрдән дә кунаклар. Чит ил дигәне ул үзебезнең илебездә яшәүчеләр, алар кунак булып киләләр. Иран мәмләкәте, Төркиядән, гарәп илләреннән менә шушындай хатын-кызлар без инде хиҗаб көне һәм милли киемнәребезне күргәзәбез дигәч, бик куанып
безнең чакыруны кабул иттеләр. Илебезнең башка төбәкләрендә яшәүче мөслимәләр филиаллары белән ничек хезмәттәшлекне ныгытасыз сез? Ничек эшлисез алар белән? Безнең бит инде Татарстан мөслимәләре генә түгел, аның нәтиҗәсендә безнең Рәсәй мөслимәләр берлеге корылды. Шуңа күрә без бергәләшеп Рәсәйдән 42 төбәктән хатын-кызлар белән элемтәдә көн сайын алар үзләренең тәҗрибәләрен уртаклашалар. Без инде үзебезнең проектлар белән аларны кызыксындырабыз. Шулай бергә аңлашып, бер-беребезгә гыйлем истәп эшләрне алып барабыз. Чөнки ул төбәкләрдә дә татарлар күпләп яши. Менә хәзер генә Салихард шәһәреннән хатын-кыз чыкты. Бездә дә татарлар бик күп. Әмма ләкин татарлыкны оныталар ди. Чөнки татарлыкны алар инде җир белән генә бәйләп түгел. Менә яшәеш көндәлек тормышта безнең бит традицияларыбыз бар. Шуларны өйрәнергә телиләр ди. Менә шундый фикерләр белән чыккач, без әлбәттә алар белән инде нык элемтәләр корабыз. Безгә бит дин белән беррәттән телне дә, кием салымны да, үзебезнең гадәтләрне дә торатырга кирәк. Менә алар бергә генә булганда нәтиҗәле булачак дип мин шуңа ышанам. Наилә ханым, димәк сезне тыңлаганнан соң шундый фикергә киләм мин, дин, телне һәм милләтебезне саклаучы төп инструментлар ул әйеме? Төп коралларыбыз безнең. Киләчәктә дә менә шулай динебезне, милләтебезне, традицияләребезне саклап, шулай уңышлы гына эшләргә язсын сезгә.